Күршеләр хыялы. Яшәгән ди, булган ди, ике күрше. Берсе Хәтим исемле, икенчесе Кадәм исемле. Алар тәртипле хуҗалар булганнар. Тик көнкүрешләре белән бер-берсеннән аерылганнар. Хәтим бөтен эшен дә планлаштырып куярга яраткан. Кичтән үк иртәгесе көнгә нәрсә эшләячәген алдан уйлаган. Моның өчен көндәлек булдырып, шунда язып та барган. Аның хыялы яңа йорт булдыру икән. Ул көн саен иртән иртүк торып, тырышып эшләгән, әкренләп хыялына ирешә барган, йортны торгызган. Ә күршесе Кадәм бөтенләй плансыз яшәгән. Иртәгә торгач күз күрер әле дигән уйлар белән йокыга киткән. Ул да күршесенә карап бик кызыккан. Минем дә өем бик искерде. Яңасын төзесәм яхшы булыр иде, дип уйлаган ул. Төннәр буе үзенең хыялындагы йортка карап утырган. Тик хыялын тормышка ашырыр өчен бер нәрсә дә эшләмәгән. Гел ниндидер сәбәпләр тапкан. Көннәрдән бер көнне Хәтим бик матур йорт төзеп куйган. Ә Кадәмнең иске өенең түбәсе җимерелеп төшкән. Дусларым, ә сез кемнең тормышын хәерлерәк дип саныйсыз? Хәтимнекенме, әллә Кадәмнекенме? Һәм ни өчен?